1 апрельден язгы чакырылыш кампаниясы старт алды. Питрәш районы да анда актив катнаша. Барлыгы язгы чакырылыш кампаниясы кысаларында 30 питрәшлене хәрби частьларга озатачаклар. Призывная кампания касается и Песочинского муниципального Чакырылыш района. кампаниясы Питрәш районына да кагыла. 2018 елның язында без 30 кешене җибәрәбез. Башлыча алар шефлык частендә Самара шәһәрендә хезмәт итәчәкләр. Питрәш районыннан 1 төркем армияга чакырылучыларны 23 апрельдә озатачаклар. Алар Казан шәһәрендә Милли гвардиядә хезмәт итәр дип көтелә. Шулай ук контракт буенча хезмәт итүгә дә кабул итү бара. Вот сейчас наряд на Песочинский муниципальный район увеличен. Хәзер район өчен план 11 кешегә кадәр артты. Егетләр төрле хәрби частьларга озаталалар. Шул исәптә чакырылыш буенча хезмәт итүне контракт буенча хезмәткә алыштырырга мөмкин. Бу югары һәм урта профессиональ белем алучыларга кагыла. Шундый 2 кеше теләк белдерде. Питрәш районы хәрби комиссариаты мәктәпне тәмамлаучыларга хәрби училищеларга укырга керергә ярдәм итә. Хәзерге вакытта кандидатларны барлау бара. Желающие есть у нас поступить в летное училище. И также сейчас проводится отбор вот ваш, как бы сказать, коллеги в военный университет город Москва. На факультет журналистики, то есть могут, да, совершенно верно, девочки могут поступить, могут получить мальчишки. Это очень большое подспорье